Atlar jittim men şanasız Şağıp gittim şarasız Gürer küzge zurda tügel Şiberlikке şamasız Alma birle Alma şaşa getirile Başkalarga küzde salmayım Seni kürgenden birle Şol Muhammadcan Selim! Sizni Şol Muhammadcan Selimli Totarşa stand-up ham Totarşa improvizatsiya! Biride şoyartışılar 10.000 sım үшін юмор бәйгесінде күш сырашалар. Мындайда екі бәйгеден тұра тұрған уян болса әзірленген шығышылар стендап һәм импровизация. Айдагыз әлі әлігі проектқа алқышлар татар юморына сұлыш беріп тұрған үшін зор рахмет Шолт Мұхаммаджан проектына. Әйінді өш ретында Шолт Мұхаммаджанға жан үрішілерге де шылық зор рахметлерімізді білдірәсі келе. Ұлда болса біздің Яшлар ішлері министрлігі. Qozan Merisining bolalar ham yoshlar komiteti. Alqishlar. Jamoat bugun birida yosh shoirtuvchilar ham endi tajribali shoirtuvchilar oqshalata bo'lak uchun kuch sinashashaq. Bizning endi ulkan bo'lgan shoirtuvchilar deb aytira kerak 10.000 so'm uchun endi yoshlar bizning 5.000 so'm uchun kuch sinashaq. Ham endi Әлігі шығышларға бәйе беруші мұқтарам жюри әғзалары білән таныштырып кетейім әлі өзіңізні. Әйдәгіз әлі. Әйдәгіз әлі. Қолдарыңызда микрофон, yüzләріңізді елмайу демегінде біраз ғана аралашып алсақ та бұлыр. Болат Байрамов бізде қонақта. Нешік қаллар болады, әфенді? Бұла-бұла қобыстағы сөйлейді әлі ол. Ана? Аллаға шүкір бір келуші рахмет шақыруыңыз үшін. Күтәбіз, юмор күтәбіз. Юмор күтәсіз? Әлбәттә. Яқшы, сіз енді мұндай юмор шараларында татарша стендапларда мен еш қонақ шыла бет компетент жюри деп айтыра керек. Шақырған сайын келерге тырышабыз. Рахмет. Біз де сіздің шақырған сайын келерсіз деп ойламайбыз, но шақырған сайын келгеніңізге бек шатпыз. Рахмет, алқышлар. Үсә Татарстанда алып барышылары да. Әрсізлік біраз ғана барлыққа келе тұрғандар мен қалса, Таныштырайым ма? Әліге біз аның білән таныш, біз аның білән ертелерін бірге оздырабыз. Яғни Татар радиосында біз ертеңгі эфирда кесішәбіз деп айтырға керек, әймем. Һәм ол біздің андағы жүләрлікке иеләшіп біткен. Бір-бірімізге кофелар ясашабыз, әйма. Нешік? Историю малшы бөт қалғанларын матур кәйфләр тіләшәбіз. Енді міне біздің іштегі шойыртулар бір мәселе қазір енді шошы шойыртуларының дүниясына алып келдік сізді жюри әғзасы боларақ. Ол бізде іште айтып отырады, это не смешно, шошта болды мәзәк деп. Міне бүгін біздің сыманлар яқынша көбірек болашақ. Жаңа көре рахаттәні бәйе беріп отырсыз. Назлы Гүлсін Ғатова, алқышлар. Меңа сөз әйтірге ярай ма? Әлбәттә. Біріншіден барығызға да есәнмісіз, мен дұрысын әйткенде бірінші мәртебе келдім әлігі стендапқа. Шыңа көре меңа ны қызық. Әр халде мені қызық болашақ деп олдалап алып келмегенлердір деп ышанасы келе. Зор үмітлер. Кім алып келдісің? Шақырып кетірділер. Мене шулай дұрысырак бұл райы. Шыңа көре оңышлар тілім һәм барыста қызық һәм көңілі болыр деп күтіп қалам. Яқшы, біз де шулай деп үміттенеміз. Рахмет. Бірсінен бірсі сәретлі, бірсінен бірсі ижады қонақлар бізді. Шылай оғы Татар радиосының диджейі. Шылай дейм. Сенің трудовойыңда бар ма? Орын қалған едім әлі Татар радиосы диджейі деп әндешірге. Ол гештальтқа галочка қойдық. Біздің жерші да ол қазір енді рэпер да ол, Сысқы түркіменің продюсері, Паласком түркіменің шылайық продюсері да ол. Мен татар, юморы татар ижаты үшін жанын тәнін берген шәхіс Рамил Закиров. Сәлем, Шолт Мұхаммаджан! Сәлем барығызға да! Бик шот сізні көрерге. Футболкағыз матур.
Паласком дип язылган. Нәрсә икәнен беләсезме? Нәрсә соң ул Паласком, Рамил? Паласком ул татарча видео контент булдыручы продакшн. Язылыгыз Telegram каналга, ВКонтакте социаль челтәрләренә һәм инде яхшы кәеф, күңелле мәзәкләр күрерсез. Biz инде яхшы кәеф бездән Бездән башлана. башлана. Татар радиосыннан башлана. Татар радиосы яхшы кәеф бездән Бездән башлана. башлана. Дубайда 39 кондиционерлы тукталыш бар. Әйе. Кемгә төбә батылгандыр белмибез. Ярый, Рамил, ничексең синең хәлләрең нәрсә? Иҗат буенча ничек? Отлично, барсы да яхшы. Мин бүген монда Татарча импровизация белән шөгыльләнәсез дип ишеткән идек. булгалый, онсы да булгалый. Әрсез клуб дип ишеттек. Әрсез клуб оештырабыз. Әйе. Менә шушы стендап клубта шулай ук кичәләр уза. Ну, яхшырак дип ишеткән идек. Килегез, көлегез. Анда теге бүтәнрәк формат стендаплар да бар, но иң кызыгы импровизация өлеше. Без анда теге мәзәкне менә шул мизгелдә тудырабыз инде. Һәм тамашачылар белән бергә эшлибез юморны. Шуңа Яхшы? күрә, килегез, Ой, күрегез. бер җөмләне өйләндереп чыгардыгыз. Теге телегезне нидер маңкыт төшләдеме? Нәрсә булды сезгә? Бик матур сөйләшәсез. Минем тел. Мин татар радиосында эшлим. В смысле? Минем телем бой тел. Менә бу смысле дигәнендә татарча әйткән булсаң, бәлки без ышанган булыр идек, ничек булса белмим тагын. Ну, Фаил. Ну, давай булай әйтәбез алай булгач. Менә хәзер бер хәрефкә сиңа сезгә дөресрәге рэп укыйм. Бер хәрефкә. Бер хәрефкә, менә бер хәрефкә Ышанмыйм. башланган сүзләр белән. Әйдә чык. Так. Алкышлар бирик әле. Ниндидер көчле заявкалар атасыз монда. Әйдә. Нинди хәрефкә? Ул Син хәрефне бабай булып без базарып- әйтсәк ярыймы ул хәрефне? А? Ул хәрефне без әйтсәк Юк, ярыймы? ул әйтә. Ничкәлек билгесе дигән. Ничкәлек билгесе? Әйе. Менә андыйга ул Әйдә. ничкәлек билгесе. Юк. Ул менә бабай, ул бабай псевдоним астында рэп безнең чыгара, шуңа күрә әйдә Б хәрефе булсын. Б хәрефе. Әйдәгез, Б хәрефе. Можно музыку. Әйдә. Б хәрефенә. Беренчедән бисмилла бир бишне бирешмәскә берсеннән берсе бирән быларга бүтән бирмә башмакларын барлыйлар бизгәннәр бит бу байлар бәрәннәр белән бергә биш бүре бер бүлмәдә бүселгән бүксәләре буялган бүрекләре башайлар бөтенесе бага берсенә берсе былтыргы балбаллырак бәллүр бакал башыннан бәхет бит бердән булса булачак та балалар бердә байлыкта булмас бабай башны бутамас бурычларга батмаска бугазың буш булсынга бөкре булма бул буйшан белемнәргә бар братан бала баласы балдай барсын белә бер бабай. Әйбәт! Әйдә икенче хәреф. Давай, хәрефенә. Әдәпсезлектәндермени әйтәмен әмер әзи әрәмәдәге әрем әй әше әйме әдип әкәмәт әжер әзерли әни әти әрләми әлсәрәтә әләкли әсәрдәге әрсіз әсир әлеге әһелләр әле әнә әрләшә әрләшмәгез әфәнделәр әзерләгез әмәнәтләр әрәм тамак әүреләме әкияти әүлиягә әдәбият әлиф ба әйтшә әгәр әдәпкә әйдәсәң. Ничек? Нормаль, әйдә. Соңгысы Д. Әзерме? Әзер. Айда бергә раскачаем. Easy. Д хәрефенә. Данис Дилбәр Дилияр, дүртенчесе Данияр, дусларым дыңгырдаталар дөреслекнең дәресләре дастанда дәлилләнә, дөнья дилбегәсендә дә дошманнар дистәләгән, давыл дулыйма, думый ди давай, дәм дуңгыз дуамал, дулама дим дусларча, дәрвиш давай, догоняй дим дивана, дәүләтебез домино, диварда диспе дога. Раунд! Фаил монда әйтергә кирәк. Булганның инән билгеле була дип. Рәхмәт. Молодец. Афәрин! Рамил Закиров. Менә шушындый дулкында уздырып җибәреп башына Паламен Шал Мөхәммәтҗанна шушындый яшьләрчә дулкында име һәм теге бер сулышта. Тагын бер кат алкышлыйк. Бабай! Суску Бабай Рамил Закиров Паласком. Кем дип индерсәгез дә була, барыбер беркем белми. Җәмәгать. Башлап җибәрәбез. Безнең инде бүген тагын бер катка батлап үтәбез. Безнең инде менә шушы сәхнәгә яңа гына адамнар ясап килүче шаяртучыларыбыз да булачак һәм тәҗрибәле шаяртучылар да. Шуңа күрә барысын да бер тигез матур иттереп, яратып, кайнар иттереп каршы алырсыз, яме?
Менә әйтәләр бит, әгәр дә хатын-кыз өйдә ятса, башына теләсә инде уйлар килә башлый, бер кайда эшкә чыгара кирәк, бер кайда эшкә урнаштыра кирәк дип. Менә монда җитешмәделәр. Теләсә инде уйлар килә башлады, һәм аларны язып бара башлады да стендап килеп чыкты. Каршылыгыз Алсу Хабибуллина. Сәлем барыгызга да. Минем исемем Алсу, һәм миңа бу монологны ирем язып бирде. Ничек булды бу дисезме? Беренче тапкыр стендапта чыгыш ясап кайтканнан соң әйтә бу. Сиңа яңа текст кирәк булыр инде ул, үзем язып бирәм ди. Ничә ел бергә яшәгәннән соң нинди изгелек микән бу дип шунда ук шикләнеп куйган идем мин аны. Чөнки быел өйләнешүебезгә 13 ел булды. Рәхмәт. Годовщинага ирем миңа зур 2 букет һәм бриллиантлы балдак бүләк итте. Телеграмда стикерлар белән. Күңелне күтәреп торсын дип закрепка куйдым. Көн сайын кирип карыйм хәзер шул бүләкләрне. Дөресен әйткәндә, безнең гаиләдә бүләкләр темасы ул бик проблемалы. Чөнки менә очраша башлаганда ирем миңа һәр бәйрәмгә, яңа елга да, 14 февральга да, 8 мартка да, хәтта туган тел көне белән шигырь бәйрәменә дә бүләкләр ала иде. Өйләнешкәч, бу даталар барысы да резко гына шәригатькә сыймый торган мәҗүси бәйрәмнәргә әйләнеп китте. Шуңа күрә бәйрәм итми без аларны. Менә беләсез микән, диндә 3 төрле ялган рөхсәт ителгән ди. Шуның берсе гаилә мөнәсәбәтләрен саклап калу өчен хатынга ялган сүз сөйләү икән. Калган икесе нинди дисезме? Белмим, монысын да миңа ирем генә әйткән иде. Шул очрак булды микән, ирем миңа монолог язып бирәм диде бит. Но җәмәгать эшне сузып йөрү дәрәҗәсендә минем ирем шикелле кешеләр дөньяда юктыр инде ул. Ул бу өлкәдә дзен дәрәҗәсенә ирешеп килә. Менә бер генә мисал. 3 ел элек духовкам ватылды, яңаны алдык, һәм миңа ул духовканы урнаштыр дип 3 ел буе иремә ялынырга туры килде. Әле бер көнне генә духовканы урнаштырдык, муж на час чакырып. Кызлар, муж на час вот тема икән. Мыр-мыр килми, нәрсә кушсаң шуны эшли. Щук иш кайда дип, рулетканы тап дип, крестовый отвертканы кая куйдың инде дип нервыны ашамый. Ахырдан, ашамаса үзең эшлә дип бөтенесен дә ташлап чыгып китми. Сездә ничектер менә бездә ирнең өйдә нәрсәдер эшләве гел шундый грандиозный семейный скандал белән тәмамлана. Без ирем белән 2 малай үстерәбез. Икесе дә мәктәптә укыйлар инде. Монда бармы шулай балалары мәктәптә укый торган кешеләр? Әле балаларыгызны йоклатырга дип кайтып китмәгәнсез икән, ярар. Сезнең кайгыгызны уртаклашам уку еллары башлану белән. Әле уку елының 1 ае бетмәде, минем нервлар уже бетте. Кичләрен эчә башладым. Пустырник эчәм, магний. Чөнки нервлар чыдамый бит. Көн сайын дәрес хәзерләргә кирәк. 40 родительский чатта утырырга кирәк. Кемгә күпметр акча күчерергә кирәк көн сайын. Шул вакыт мин гел уйлыйм, ник мин әйтәм, мин бу балаларның атасы түгел икән дим. Менә быел җәй көне тагын бер зур вакыйга булды. Миңа 35 яшь тулды. Хәзер яшьләр ягыннан картлар ягына чыгып киттем инде менә. Юбилейны бик грандиозно үткәрдем. Больницада, 6 әби белән бер палатада. Кефир күтәреп минем хөрмәткә. Моның хәтле сәламәтлек теләгәннәре юк иде әле бер качанда. Ятам шулай юбилей дигән көндә операция өстәлендә. Изге кешеләр туган көннәрендә үлә ди бит. Мин әйтәм, үлеп китсәң дә кызганыч инде. Күпме эшләйсе килгән, ләкин эшләмәгән эш кала бит. Менә рассада, скандинавская ходьба, салават концерты. Но 35 яшь тулгач чынлап та тормышлар үзгәреп китә икән.
Менә элек атна буе йокламыйча да йөри ала идем. Хәзер бер көн йокламасам атна буе кеше була алмыйча йөрим. Кофе да булышмый даже. Элек менә бер стакан кофе эчеп куясың да бодрыйланып китәсең иде. Хәзер бер стакан кофе эчәм дә давление белән йыгылам. Но бирешәсе килми әле, шуңа күрә инде бераз сәламәтлекне ныгыту һәм инде әлбәттә ябыгу өчен фитнес-клубка йөри башладым. Тренер белән 2 ай шөгыльләнәм инде. Әлегә кошелек кына ябыкты. Үзем ябыкмадым. Чөнки фитнес-клубта минем уровень ул балалар бакчасы дип атала, детский сад. Мин анда скакалкада сикерәм, туплар белән уйныйм, шар тәгәрәтәм. Әлегә тренажерларга барып җитә алганым юк һич тә. Менә сезнең игътибар иткәнегез бар микән? Фитнес-клуб ул кичкенә чакта туганнарга ашка бару кебек. Ниндидер сакаллы мужиклар йөриләр, сиңа таныш булмаган. Бөтенесенең кулында тастымал. Пыш-пыш нәрсәдер сөйләшәләр үзара. Син инде шушыны карап, башыңда бер генә уй, бу кайчан бетәр дә, кайчан ашармын икән дисең. Иң яхшысын әйтергә аткан бит. Менә мин ябыга гына башлагач, боди позитив модага кирде тагын. Ансы да кире килеп тора тагын, без өйләнгәч теге төн кыскарды дигәндәй. Теге иремнең текст язып бирүе кебек миңа гел кире килеп тора. Кичә иремдән сорыйм инде, мин әйтәм текст кая дип, минем авторым инде гырлап йоклап ята. Чаралашкан әле язам, хәзер битерәм ди. Безнең әти шулай әйтә иде. Телевизор караган җиреннән креслода йоклап китә дә, телевизорын сүндерсәң уянып, ник сүндердең аны, мин бит әле карый идем ди. Бик зур рәхмәт сезгә, минем шул, бетте. Алсу Хабибуллина. Давам итәбез, киләсе шаяртучыбыз безнең Нефтче Тукай районыннан. Безнең сөйләшергә вакыт булмады. Менә шу 2 мәгълүматны авызыннан алып калдым. Безнең стендап сәхнәсендә беренче тапкыр, шуңа күрә матур кайнар алкышлар белән каршы алабыз Хәлим Шәйхетдинов. Сәмсез, хәерле кич. Минем исем Хәлим, миңа 28 яшь. Хәлим ул менә шундый исем, беләсезме? Җыр синең турында түгел, ләкин аны гел сиңа багышлап җырлыйлар. Шуңа күрә мин кичкенәдән әй Хәлимә җырын тыңлап үстем. Соңыннан каяндыр мөгаен рус теленнән Подхалим дигәне килеп чыкты. Анысы мин уйлап чыгарган әйбәт түгел. Мин Тукай районы Иске Байлар авылыннан, һәм халык бездә бик креатив, шуңа күрә Яңа Байлар авылы бар. Ләкин инде нинди начарлык эшләгәннәрдер, белмим, аларны гадәттә без Кәҗә Байлары дип йөртәбез. Һәм халык бездә гадәттә булай сөйләшә, Кәҗәдә Сабан туе бүген, Искедә кайчан? Искедә белмим кайчан, Тавасты байларында кайчан икән? Тавасты байлары ул 3нче байлар. Һәм халык бездә креатив кына түгел, баланс дигән әйберне ятата. Шуңа күрә бар Тавасты байлары һәм бар югары байлар. Һәм инде кемдер тагын кирәк дип әйткән күрәсең, каршы алыгыз 5нче байлар, бу Тулбай авылы. Һәм инде сездә сорау туарга мөмкин, кайсы байлар байрак дигән. Һәм инде минемчә бу Тулбай авылы, чөнки беренчедән аларда асфальт бар урамнарында. Һәм икенчедән алар лимузин үгезләр асрыйлар. Ул шундый озын, борылганда юлны каплый урамда. Һәм өченчедән Сабан туйга җырларга, биергә, катык белән кыйнарга аларга Фердус Тимаев килә. 2 ел килде, соңыннан катыклары бетте бугай. Кире Иске Байларга әйләнеп кайтык. Безнең авылда нигәдер Гагарин урамы бар. Актаныш якын булганга инде белмим, чөнки Актанышта анда космодром бар ахрысы. Һәм Актанышның бер авылында Татарстанның баш конструкторы туган, дип әйтик. Гагарин
поехали деген булса, аның біз булдырабыз деген сүзләрен барыбыз да беләбез. Һәм инде баш конструкторны белүчеләр, коллегалар, дуслары биеккә күтәрелә алдылар. Космоска очып җитмәделәр, ләкин бик күпләре Казанга хәтле очып җиттеләр. Безнең авылга иң якын шәһәр ул Ятшаллы шәһәре, һәм біз әти белән бер вакыт мегастройга төзелеш материаллары алырга бардык. Һәм нәрсәне дә таба алмадык. Әти консультант егеткә мөрәҗәгать итте. Ләкин инде ул белмим дип җавап бирде. Әти инде аңа син компьютер укыгансың бугай дип әйтте. Теге малай инде аптырады, каян беләсез ди. Әти беләм ди, чөнки компьютер укыган кеше бер нәрсә дә белми ди. Шулай хәзер күп нәрсәне белмәсәң дә нейросетлар ярдәмгә килә. Текст та яза, рәсем дә ясый. Мин дә үземнең нейросетка баш миңа мөрәҗәгать иттем. Төннәрен йоклаганда гадәттә мин сөйләшәм. Диктофонымны куштым һәм Татарстанда булган хәл дигән темага текст язарга куштым. Һәм менә булайрак килеп чыкты. Кичә студент, бүген президент, иртәгә рәис. Ләкин бабай белән сөйләшкән идек, киләчәктә тагын президент булыр диде. Мин 4 ел Казанда укыдым, соңыннан 2 ел Мәскәүдә. Һәм Мәскәүдә укыганда мине алдадылар. Оят түгел инде, бер генә тапкыр. Анда Англиядан Арсенал футбол командасы килгән иде. Һәм кассада билетлар калмагач, мин билетны онлайн, интернеттан алырга булдым, ВКонтакте аша. Һәм анда Николай дигән мужиктан билет алдым инде. Ул билетның ярты хакын җибәргә кушты, мин аңа 500 сум җибәрдем. Ул акчаны алды һәм юкка чыкты. Ул 500 сум белән эшләгәндер инде, белмим Мәскәүдә. Ярты шаурманы алып башладым икән, белмим. Ләкин инде мин аңа ахырда шигырь юллары белән җавап бирергә булдым. Шигырьнең исеме Николай Ник Алай дип атала. Һәм мәңге онытылмас синең бу эшләрең, 500 сумны урлап шаурманы тешләвең. Николай, маңка малай, акчаны кире давай. Бетте, рәхмәт. Халим Шайхутдинов. Аның бит әле исеменә фантазиялы була бит әле тагын бар. Аның бит башына гына уйлаганнар, ахыргы ягына уйламаганнар. Мисал өчен менә кайбер кызлар ниндидер критерий буенча Халимузин дип эндәшәләр. Әгәр дә аны күргәч теге газлар килә башлый икән, Халиманат. Анда бар әле тагын фантазия. Фантазия салырга мөмкин. Ярый, алга таба дәвам итәбез. Хәзер чакырасы килә бирегә бабайны. Мин инде Фаил Баязитов булсам, ул минем бабай. Юк, без. Минем фамилия белән аның исем ошагынга түгел. Йөзенә карарга кирәк һәм весына. Каршы алыгыз, җәмәгать. Баязит. Воу! Кемне алдалым инде? Да, вес имею. Минем исемем Баязит. 30 яшь тулып килә. Быел мин бу яшькә җитеп юридик факультетны тамамладым. Магистратурада тарихны өйрәндем. Хәзер филологиядә укыйм. Бер сүз белән идеаль шәдәш булырга әзерләнәм. 30 яшь тула һәм мин инде яшь үсмер дә түгел. Әле улыгаеп беткән иратта түгел. Ниндидер арадаш позициядә һәм үземне ничек тотарга белмим бу дөньяда. Бер яктан тиктоклар төшерергә әле ужасың, ике таяк тотып урам буйлап йөрергә әле әзер дим уже. Әле соң, әле иртә. Юк, Корней бабай. Воу! Алайда камуфляж костюм алырга үземә булдым.
Гадәти әйбер, менә хатын-кызлар 1 яшькә җитеп, алар табигатька тартылалар. Расада ясыйлар, гөлләр үстерәләр һәм песигә улым дип эндәшә башлыйлар. Имеш табигать тудыралар. Ирләрдә бүтәнчә, без камуфляж костюм киябез дә, үзебез табигатька әвереләбез. Беләсезме, бер теориям бар. Шүрәле дә, ул урман пәрие түгел, ул урманда югалган бер камуфляжлы мужиктыр ул мөгаен. Менә шул камуфляжны алырга дип әйбәт кибет таптым, отзывлары искиткеч шәп иде. Адрес буенча барам, кибет юк. Мен инде күңелсезләнеп кайтам, усал. Интернетка керәм дә 5 йылдызлык отзыв язам монарга. Әлбәттә, чөнки әйбәт камуфляж күренмәскә тиеш. Тирә-яктагы танышлар өйрәнә башладылар. Өйрәнү генә түгел, әле аерылалар да, төрмәгә утырып чыгалар. Ә мин бер кеше турында сөйлим менә. Һәм беләсезме, җанга, күңелгә иң авыр булган әйбер ул яраткан кешенең туенда кунак буларак булу. Минем андый ситуациядә булганым бар. Уйлап куйган идем анда. Брат, әрәм булып биттең бит инде. Хәзер футболга да җыелмыйбыз егетләр белән. PlayStation'да уйнарга кеше юк. Өйләнгән дусларны җыю дөрестән дә кыен. Ул өйләнүне мин бөтенләй условный срокка ашатам. Анда да монда да отмечаться итеп йөрисең. 12-дән соң өйдән чыгарга ярамый. Һәм бөтен эшләгән акчаң бюджетка күчеп бара. Wildberries бюджетына. Үзеңне начар тотсаң, сине трудовой исправительный работаларга тещага җибәрәләр авылга. Так, ул биталагаларны күргәнегез бардыр инде, алар махсус кыюкидә йорт сатып алалар, юлда азагырак булыр өчен. Аннан соң алар пробкада да бердән-бер шатланган кешеләр бит. Һәм инде менә өйгә кайткач, парковкада 2 сәгать утырып өйгә керергә җыйган кешеләр шулар инде. Картая башладым. Кебек инде картаю сизелә, аяклар авырта, мыгырдап, утлар сүндереп йөрим бөтен җирдә. Ларгус алырга уйладым. Әйбәт машина, багажнигы бик зур. Менә картаюның әйбәт әйберләре ябышмый шул менә. Сәгать 6-да торып үз эшләрен эшләгән юк әле. Беләсезме? Матур картаясы килә. Менә базардан күзлек сатып ала торган кешегә әйләнәсе килми иде. Бер концерт алданрак килгән идем бер концертка. Көтәм, янәшәгә бер яшь кыз килеп утыра. Көтәбез, көткәндә сөйләшеп киттек инде. Аралашабыз, контакт бар, көлешәбез. Бик матур бара. Һәм бу кыз концерт башланыр алдыннан миңа бырлада. Кызганыч ди. Кызганыч, ник минем әтием дә шундый кызык кеше түгел ди. Аптырап киттем. Шундый яшь, уже папига бар. Анда борчудан кан басым күтәрелеп китте. Әле өйләнмәдем, аңлагансыздыр. Элек потенциаль хатынга бик югары таләпләр куела иде. Ул матур да булсын, тәмле пешерсен дә, ачык форточка белән йокларга яратсын. Хәзер сүрелде, таләпләр икәү калды. Үз кружкасы белән булды, чөнки миндә берәү. Һәм инсульт билгеләрен таный белсен. Ансы бик кирәк. Ашарга, кафега күбрәк йөрим. Һәм вкусно как дома дигән әйберне бөтенләй аңламыйм. Вкусно как дома. Беләсезме, кайда вкусно как дома? Дома. Ә мин акча түлим. Миңа вкусно, как будто приготовлено поваром, отучившимся в специализированном учебном заведении кебек булсын. Спортзалга йөри башладым. Әлбәттә, тренер ялладым. Чөнки мин яшәү белән үлем арасында булганда кемдер мине күзәтеп торырга тиеш. Без инде теге соңгы сүзләрне әтиәнигә җиткерер өчен. Икенче тренировкада ясин чыгарга өйрәндек.
бір күнні әни шолтырата. Тискәрі генә. Баязид ди. Зинахар өчен балалы кыз ала күрмәде. Кияүгә. Мен уйлыйм, песи турында сүз барамы, бәби турындамы? Икенче фикер. Ничего себе балалы кыз, балалы. Тарихта андый бер генә ситуация случай булганы бар. Ансын өлгермәдем. Гафу итегез. Да, мен үзем уйлап куйдым инде, балалы хатынга нигә мин кирәк? Тагын бер бала. Минем өчен мат капитал бирмиләр. Алай да уйлап куйдым, бу утышлы әйбер. Сразу өйләнәсең дә, сиңа PlayStation арга иптәш тә. Тоже җае бар. Булай әни шалтырату тиз булды, резко. Гадәттә миңа әни ике сәбәп белән шалтырата. Ул берсе берәр авыр әйбер күтәрергә кирәк булса, икенчесе акча кирәк булса. Миңа. Сизгәнегез булгандыр. Безнең әти-әни буынында нормаль дуслар булган. Һәр мәсьәләгә үз кешесе бар. Кран ватылса, вәкил абый сантехник. Анда справка кирәк булса, Саня апа МФЦда. Перфоратор кирәк булса, Айдар хайван сәгать 7-дән нәрсәдер тишә. Ә безнең сплошной сәер профессиялы кешеләр. Берсе рилсмейкер, икенчесе коуч, таролог, астролог. Өченчесе бөтенләй стендап комик. Буларга бер мөрәҗәгать әйтеп булмый. Берәр мәсьәлә белән килсәң, мәсьәлә дә чишелми. Әле буларның авторский курсында сатып алырга була кредитка. Кстати, стендап буенча кирәк булса, Рамил Агдеевка мөрәҗәгать итегез. Менә дигән курслар. Рекомендую. Урта яшь кризисы килеп җитә бугай. Менә мәзәкләр сөйләп йөрим. Видеога да төшергәннәре булды бер тапкыр. Менә бер вакыт кыз белән аралашабыз интернет аша. Хатлар язышабыз, анда-монда нормаль сөйләшү бара. Татарча юмор турында сүз китте. Бу әйтәм, менә видеога төшерделәр. Айта җибәрдем. 1, 2, 3, 4, 5 көн җавап юк. Всё, теге стиль. Мен әйтәм, әрәм китте кредитка алган акчалар, да? Аннан соң менә бер атна узгач, миңа бер җөмлә җибәрде ул. Нормально булган буды. Моны ник мин сезгә әйттем менә, ошамаса, бер аратыннан сөйләшербез. Рәхмәт. Ничек сезгә минем бабай, Алкышлар минем бабайга, Баязит! Мондай зур, вообще ике генә әйбер бар. Берсе Баязит, берсе холодильник индезит. Менә белмим. Синнән юктымы бу рифма? Всё, киләсе фит. Ярый. Всё, стендап кызганнан кызза хәзер. Стендапның, татар стендабының кеме дип атарга, белмим. Мен бер фикер йөрткәнем бар иде, юмористлар бәлки белә торгандыр, шундый китап бар, Библия юмора дигән. Джоди Картер Библия юмора. Беләсезме? Алкышлагыз әле. Даже безнең стендаперлар кул чапмады. Моны син генә беләсең, братан. Менә әлеге кешегә ул инде безнең дин өлкәсендә дә аннарысың инде теге мулла псевдоним астында да беләбез без аны, шуңа күрә аңарга менә татар юморының Коръәнен язарга кирәк миңа калсам. Рамил Агдеев. Исәнмесез. Да, исәнмесез. Минем татар теле ул YouTube сыман. Кой бер җирләрдә катып кала. Сез теге VPN булып миңа булышыгыз, яме? Сөйләштекме? Алкышлар берегез. Әйе, менә безне бит инде төшерә TMTV, TNV, һәм инде менә күп чыгыш ясадык, һәм менә минем материал 18+ материалын. Менә кисеп алалар. Киселәр дә күрсәтмиләр. Берничә тапкыр шундый хәл булды. Ә мин бүген менә бүтән кисеп алган әйберләрне бер чыгышка җыйдым. Менә бүтәнләй безнең чыгышны кисеп атыгыз. Киттекме? Әйдәгез 18+. Әйе, мин Әйдә Шоярд проектының җитәкчесе.
татар КВН татар телендә әйдә шаярт. Һәм инде минем хатын менә теге йокларга яткан алдыннан әйтә. Ну, әйдә шаярт. Ну, мин шаяртам. Башта сәламләү бәйгесе 10 минут. Да. Аннан соң импровизация. Аннан соң үй эше. Аннан соң сүз айваста дип хәбирәбез. Татар теле бик әз булды. Рәхмәт айвас. Әйе, һәм инде менә беләсезме, популяр буласы килә бит инде, әйме, популяр буласы килә. Менә әйдә шаяртны телевизорга тыгып җибәрдек 5 ел элек. Үзем аны алып бардым 2 ел. Менә үзем алып бардым. Һәм инде менә ТНВ-дә беренче тапкыр әйдә шаяртны күрсәткәч, минем белән мин үзем алып барам, әйдә шаяртны күрсәтәләр. Мин дә, ну все, мин хәзер йолдыз булам дип. Йолдыз булам, ручканы әзерләп куйдым. Әйдә шаяртны күрсәттеләр. Чыгам урамга, ЖК Веснада, Казанда, барысына да барыбер. Бер көн үтте, 2 көн, 1 ай үтте. Бер тапкыр мине охранник таныды. Безнең өйнең охраннигы. Егет, бу син бит теге, әйдә шаяртны алып барасың ТНВ-дан. Мен әйтәм, әйе, мин, әйе. Егет, үзеңә берәр җүнлерәк эш таба әле, Авылга кайттым, Сорман районы, Искеймен авылы, Сабантуйга. Ну, минем туган авылым, анда бит мине инде танырга тиешләр, ТНВ карыйлар бит. Чыгам Сабантуйга, теге, барысына да барыбер. 3 әби утыра. О, Рамил, сине ТНВ-дан күрдек, татар КВН алып барасың, әйме? Мен әйтәм, әйе, рәхмәт әбиләр. Ләкин мин яшәрәк кызларга расчетовал. Шулай менә. Авылны бик яратам, Сабантуйлар, авыл менә беләсезме, һәм инде менә авыл бит ул шундый кызык, шундый яхшы урын әйме, менә беләсезме? Авылда әйме, менә һәр бер кешенең бар үзенең пештә торган яраткан урыны. Ләкин ул туалет түгел. Менә яраткан урыны бар, ләкин ул туалет түгел. Ул үй ярты, сарай, бакча. Кемдер ел буе миләшне сиптертеп үстерә. Төнне ул чыгасындагы, 1-2 метр әйме төнне яраткан урын. Кыш көне ишекне ачтың да сразу. Или чыгып тормыйсың, прямо чиләккә иде, әйме. Андыйлар да бар. Әйе, авылны яратабыз, алкышлар бирегез әле авылга. Әйе. Татар авыллары, татар авыллары, менә, һәм менә безнең сүзләр дигән бик кызык менә, мәсәлән, шундый сүз бар, менә хатын кыз һәм ир-ат, әйме. Менә просто как пример, менә нишләп, дуслар, уйлагыз, нишләп менә хатын ул кыз, а ир ул ат. Татар телендә уже все безне определили, братан. Хатынлар кыз, а без ир-ат, ну-ка давай впахивай. Татар телендә менә бик сәер сүзләр бар. Менә мәсәлән шул теге 18+ дисәң, 18+. Мәсәлән менә секс сүзе ничек тәрҗемә ителә беләсезме? Беләсезме, беркем беләме? Мин беләм. Секс ул татарча җинси мөнәсәбәт. Җинси мөнәсәбәт. Бу ниндидер куркыныч әйбер бит бу. Моның белән шөгыльләнергә дә куркып торасың, әйме? Әйдә, җинси мөнәсәбәт белән шөгыльләнәбез. Әйе. Или менә кино караңгыз бармы? Кызлар ярата инде аны. Җинси мөнәсәбәт в большом городе. Җинси мөнәсәбәт, наркотики и рок-н-ролл. Бүген монда. Һәм менә шул 18+ сүзләре менә, егетләрдә дә, хатын-кызларда да бар бит инде менә теге. Татар телендә сүгенү сүзләре генә бар аның. Сүгенү сүзләре, әйтеп тормыйм да, әйме. Шундый сүзләр генә бар. А менә әдәбият сүзе юк аның, әдәбият сүзе юк.
ниндер яшелшәләр уйлый башлыйсың там, кыяр. Или ниндер кошлар. Улым, мунчага барасың, чыпчыгыңны ю, яме. Шундый гына сүзләр нишләптер. Һәм инде менә оргазм сүзе мәсәлән. Оргазм сүзе. Ничек тәрҗемә ителә оргазм сүзе? Гомумән юк ул, дуслар. Татарларда şu оргазм юк что ли? Кызлар бармы оргазм татарларда? Егетләр бармы? Вот! Бар ул. Белмим, ну секс ахырында, jinsi мөнәсәбәт ахырында нәрсәдер булырга тиеш бит инде татарларда. Ну хотя белмим анда, белән шей белән печенье ашарга. Ну хотя бы белмим анда содака таратырга кирәк бит инде ахырында. Мен аңладым, татарларның jinsi мөнәсәбәт ахырында нәрсә бар икәнен. Оргазм нәрсә ул икәнен. Беләсезме? Татарларда jinsi мөнәсәбәт ахырында беләсезме нәрсә? Ул гордость за свою республику и личная благодарность Раису. Һәрбер татарда. Шуның белән шу, зур рәхмәт дуслар. Рамил Агдиев! Ол ялганды на самом деле, аның jinsi мөнәсәбәт ахырында мен һәрвакыт кычкырам. Рамил Агдиев! Мен шуның өчен аның өенә килеп йөрим. Һәм шәм тотам. Вот. Алга таба барабыз. Менә киләсе шаяртучыны нык мотор итеп каршыларга тәкъдим итәм. Чөнки менә бүгенге уен булсын өчен, бүгенге чара булсын өчен ул бүтән көчләрен куйды ул. Ул менә класс сыйныф җитәкчесе кебек. Бүтән шаяртучылар аңа материалларын җибәреп ниттеләр, ул әзерләде, һәрберсен сөйләттерде, ятлаттырды, киендертте, җыйды, барлады. Гомумән шушы менә юмор белән яна ул. Татар стендапында үзе оештыра, үзе катнаша, рус стендапында шулай тәҗрибә туплый чыгышлар ясый, журналист, иде журналның шеф-редакторы, Чо гуглит татар кыз аккаунтының администраторы, һәм Шолт Мөхәммәтҗан проектының жаны. Әйбәт әйттем. Динара Зиннәтова. Хәерле кичләр, сәлам баршагызга да. Сәлам. Фаил барысында дөрес әйтте, шуннан да мин бүгенге чараның оештыручыларының берсе, һәм шундай бер әйтәсе килә сезгә. Татар стендапын оештыру ул бала тудырган кебек. Син процесс вакытында җинләнеп бетәсең, синең 100 тапкыр кәефең алышына, син Рамил Агдиевка гневные сообщениялар язасың. Но менә сезнең бәхетле йөзләрегезне күргәч инде әлбәттә барсы да ынтыла, бар да яхшы булып китә. Мин бүген сезгә яңа мәзәкләремдә сөйлим, бераз иске мәзәкләремдә сөйлим. Күңелле булыр дип өметләнәм. Белгәнегезчә инде мин сөйләгән идем, мин типик татар гаиләсеннән. Һәм 3 яшькә кадәр мин татар телендә генә сөйләштем. Рус телен бөтенләй белмәдем. Аннан соң мине әти-әни Чебурашка дип аталган балалар бакчасына бирделәр. Мин, конечно, минем өчен бу шок хәл булды, чөнки моңарчы минем тормышымда рус телендә берничә кеше генә сөйләшә иде. Ул да булса Леонид Якубович һәм первая тройка игроков. Шуңа күрә мин әти-әнидән мондый подстава көтмәгән идем, конечно. Алар миңа әйтәләр иде, үзеңне начар тотсаң, без сине чигәннәргә биреп җибәрәбез дип әйтәләр иде. Славяннарга бирделәр булып чыга. Һәм айнаны белән атлар чабышы урынына мине көтә иде. Теге төерчекле монный боткасы һәм балалар спектаклендә мунчалар роле. Ну, в принципе, бар да аңлашыла, бар да логично, чөнки чисто, русчада, татарчада примерно бер төрле яңгырый. Бер нинди гаҗәеп хәл юк.
Хәзер инде әлбәттә мин русча яхшы сөйләшәм. Русча иделнең шеф-редакторы булып эшлим, шеф-мөхәррире булып, дидер анда личный бренд үстерергә тырышам. Социаль челтәрләрдә мин текстларга һәм креативка багышланган дистәләгән видеороликлар чыгардым. Әмма бердән-бер теге залететь иткән минем Reels, біләсезме нәрсә турында? Анда просто менә монтыйлар пешеп җиткән дә, алардан матур итеп менә пар күтәрелә. Ул видео 138 мең просмотр җитә, беләсезме ни өчен? Чөнки комментарийларга хейтерлар килде. Вообще бик сәер хәлләр. Аннан соң инде мин бу әңгәмәне бераз позитив дулкынга чыгарырга тырыштым. Мин әйтәм, кызлар, килегез Казанга, мин сезне бездәге милли ашлар белән таныштырырмын ди. Берсе яза: безгә Уфада да мондый шедеврлар җитәрлек. Бездә дә манты пешерә белмиләр дип җавап бирде бу. Бик сәер хәлләр. Юк, мин, конечно, ишеткән идем интернетта теге вирусологлар, политологлар, мимологлар барлыгын, но мантологлар минем өчен дидер ачыш булды. Мин айтишник белән яшим. Кызлар, үзегезгә айтишник ирләр эзлисез икән, минем хаталарны зинһар кабатламагыз. Үзегезгә татар айтишниклар сайламагыз. Чөнки аның акчасына гына рәхәтләнеп яшәп булмаячак. Ул сезгә әйтәчәк: "Ачу син шулай акча әз эшлисең? Әйдә мин сине тестированиегә булса да өйрәтәм", диячәк ул. Айтишник белән яшәү бик күңелле. Алар акылсыз кешеләр янында озак чыдаша алмыйлар. Шуңа күрә мин бүген монда килдем сезнең яныгызга. Гомумән, миңа калса, айтишниклар барлыкка килү белән дөньяда гаделлек урнаша башлады. Чөнки элек акчалырак ир-атны кызыксындырыр өчен шундый идеальный фигуралы, озын аяклы булырга кирәк иде. Хәзер просто көтелмәгән иммиграциягә әзер булу җитә Казахстанга. Шул җитә. Айтишниклар шундый принцип буенча яши, эшли икән кагылма, работает не трогай. Шуңа күрә минем балага узырга шансларым юк, мин һәрвакыт эшлим. Шундый үзенчәлек. Әлбәттә, әти-әниләргә инде бу ошамый. Алар миңа әйтәләр: "Динара, безнең нәселдә юк андый хәл, безнең юк андый гадәт, 32 яшьтә шулай бәхетле булып яшәү гадәте юк", дип әйтәләр алар миңа. Алар бит әле гадәттә мисал итеп китерә теге туганнарының, танышларының балаларын теге менә, бөтенсендә бар инде двоюродныйлар, троюродныйлар, анда 5 бала тапканнар да, хәзер суши за репост отмакчы булып утыралар. Менә шундый кешеләр. Әле алар нәрсә дип әйтәләр? Бала үз азыгы белән туа диләр. Ну, вряд ли анда унаги-маки күздә тотылгандыр ул мәкалә әйтемдә. Бик сәер хәлләр. Әле ни диләр бит әле, хатын-кызлар имеш бала тапканда, балага узгач бераз теге акыл чишмәсе саега дигән фикер бар. Мин, конечно, бу стереотипка ышанмый идем. Бер танышымның сторисен күргәнче, ул үзенең аның 3 баласы бар һәм ул кеше кызының туган көненә шулай дип язган: "Нәкъ менә 3 ел элек бу матур кызчык дөньяга килде дә, безнең тормышыбызны 360 градуска әйләндерде дә куйды", дип язган. Кем мәзәкне аңламады, сезне балалар бакчасында хәзер кемдер көтеп утырадыр мөгаен. Геометрия китабы тотып. Юк, ну в принципе инде мин тоже бераз әзер була башлыйм балаларга, чөнки үзем дә сәер әйберләр эшли башладым. Мәсәлән, ноутбук тотып каһвәханәләргә барып утырам, ТВ3 каналыннан гадалка тапшыруын карыйм һәм сезнең алдыгызда стендап белән чыгыш ясыйм. Мин дә шуның белән шул бүген рәхмәт сезгә. Динара Зиннәтова булды, алкышлар. Әйбәт. Алга дәвам итәсе килә, тиз итеп чакырасы килә аны бирергә, Яршаллыдан килә ул бирергә, һәрвакыт килә, яңа мәзәк сандыкларын тутырып, монда умырга, кертергә дип килә, һәрвакыт көлкү капчыкларын чәчеп батырга. Әзер ул, һәрвакыт каршы алабыз Владислав Шунский. Исәнмесез?
Зал, хәлләрегез ничек? Йокламыйбыз! Мин яшьләрчә, мин скуф түгел. 52! Я 3, Саха и Кутя, квадробер. Исәнмесез? Миңа бер вакытны әйтәләр, син скуф дим. Әйтәм, менә сиңа мә. Ни дидем, битердем. Әйтәм, нигә мин скуф? Яшьләр өчен нәрсә эшләсәң дә син скуф. Кыска җиңле күлмәк кидең, син скуф. Пивоны полторашка белән алдың, син скуф. Һәрбер селкенгән саен тавыш чыгарасың, син скуф. Татар телендә сөйләшәсең, син ыскуф. Мәйтәм, нәрсәгә скуф? Татар телендә инде күптән ул сүзне уйлап чыгардылар. Тәрҗемәсен. Чөнки һәрбер менә только син скуф яшенә җитәсең икән, син шул ук вакытта либо кемгәдер җизнәй, либо божай, либо обай, либо бобай. Скуфлар бар. Квадроберлар. Кем белә квадроберларны? Булатовый, ну кемне алдалыйсыз? Вот, квадроберлар. Кем белмей? Балалар, хәзер шундый яшьләр юнәлеше. Кинәләр хайван булып, һәм үзләрен хайван булып тоталар. Фәрит абый сыман, ләкин квадроберлар эшмиләр. Минем многоэтажкада күрше квадробер килеп чыкты. Мин аны баскычтан күрәм, әйтәм, Артем, ну син дурак что ли? Әйтәм, ну син дурак что ли? Ну сал инде колагыңны. Койрыгыңны сал. Ул миңа беләсең нәрсә әйтә? Мяу. Ансы ярар. Ул бит подъездда сия башлады. Мин аны ветеринаркага җибәрдем, бубенчиклары юк, зато подъездда чиста. Беләсез, мин уйлыйм, без матрицада торабыз. Чынлап, матрицаны караганыз бар бит инде яме? Чөнки, менә бар шундый дуслар, сез аны 1-2 елга бер тапкыр күрәсез. Урамда. Всё, сез барасыз, тегендә бара, допустим, Айнур. И всё. А ул NPC персонаж на самом деле. NPC персонажны беләсез нәрсә ул? Узкий специализация. Аның 1-2 фразасы бар, и всё. И ул всё, вот уенда уйнысыз. Ул сезнең квестыгызга вообще булышмый, ләкин аның 1-2 сүзе бар. Вот мин барам, Айнур бара, NPC персонаж. О, Влад, сәлам. Өйләндеңме соң? Балалар кирәк инде. Ел саен мин аны күрәм. Өйләндеңме соң? Балалар кирәк инде. Өйләндеңме соң? Балалар кирәк инде. И бер вакытта зыт-зыт мен әйтер йөзе селкенә. Ой. Короче, мен бит инде татар телен өйрәнгән кеше, мин урыс егетем. Һәм менә мин татар авылына килгәндә бер кеше рус телендә сөйләшми иде. Бүтән кеше татар телендә сөйләшә иде. Мин авылдан киттем, хәзер авылда бүтән кеше русча сөйләшә. Не вовремя, да, изрек? Элек бит ничек клубта ия? Менә син рус телендә сөйләшәсең, клубта, дискотекада, син крутойланасың. Синең киемең шәбрәк, бүтән кешедән, син крутойланасың. Син корона экстра эчәсең, әйме? Син вообще провокатор! Ярар? Мин Чаллыдан безнең шәһәр бик эшли торган шәһәр. Бездә бит күп заводлар. Кич белән чыгасың, буднида, сәгать 10-да, всё, урамда бер кеше юк. Пятница, суббота, как будто бүтән чаллыларны квартирадан куып җибәрәләр. Всё, бүтән кеше урамда эчәләр. Сез иртә белән суббота көнне урамда йөргәнегез бармы? Күргәнегез бармы шундый кешеләрне? Всё, син чыгасың, как будто Сабантуй, день города, бүтән кеше урамда. И анда бит конкретно зов джунгли ябыша. Ул передача ябылмады. Аны иртә белән күрсәтәләр. Потому что син сәгать 4-тә барасың заведение яныннан. Анда хищниклар тора. Тегендә самкалар, всё, китәбез. Тегендә травоядныйлар йөриләр, геолокация изләп. Ну всё, зов джунглей, хищники против травоядных. Яшьләр инде белмисез. Зов джунглиларны. Һәм шул вакытта кинәт минем монологым бетә, чөнки мин аны язып бетермәдем. Шуңа күрә миниатюра КВН. Класста булган хәл. Так. Кая Шунский? Опа, ул килмәде дәрескә. Тагын английский телен пропускает. Һәм мин аны шалтыратам. Алло. This абонент
is not available. EA Sport Tennis Game. Таха отасын азып айтам, короче. Алло. This abonent тоже is not available. Mortal Kombat. Пам-пам. Baby. А вы тири. Отбивка? Ну, надо аплодировать в отбивку. Ну, не ходили, что ли? Baby. Короче, теге шығышта мен үндештім кірешінлерге. Мені бір кіші де іштмеді. Яңадан қобатлайым. Кірешінлер. Иван Грозный өлді. Сізні бір кіші текшірмей. Қойтығыз Кирі, Ваня, Федя. Домой. Все, қазір можно. Әйді. Мен уже угрозалар күтем интернетте, шынлап. Жестко. Владислав Шунский, рахмат вам, спасибо. Владислав Шунский! Ну, бізге мында үрнәк еттіріп келеді, тіл мәселесінде де, юмор мәселесінде де. Алқышлар, әйбәт бейт, әйбәт. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тамам. Әйдәгез әле бүтән шаяртучыларны чакырабыз сәхнәгә, кайнар алкышлар белән рәхим итегез. Владислав Шунский, Баязит, Алсу Хабибуллина, Халим Шайхутдинов, Динара Зиннатова, Рамиль Агдеев! Скуфлар шақилана теге. Қиламышларын көрсәң. Қазір енді стендапларына қорадық, жюри әғзаларына мұражағат етер вақыт. Һәр бір жюрида біздің бірішер бал бар. Өзіңізге ошаған шаяртушыға әлеге балын тапшырға мөмкин. Ләкин бір кішкене генә ескертмесі бар. Әгәр дә кемгә булса бал тапшырдылар икән, ул кешегә бүтән биреп булмый инде бу бәйгедә. Килештекме? Импровизацияда ярый, әлбәттә. Сезнең микрофон алып куйдылармы? Бар. Кызганыч, әйдәгез. Ничек бер генә менә? Бер бәйге. Ягъни берсенә 3-не, 2-не, анасы. Юк. Ансы акчалата гына ярый. Ну бик авыр мәсьәлә бу. Ну молодцы башта кул чабыйк әле барысы. Әйдәгез, әлбәттә, һичшиксез. Мин көткәннән дә яхшырак булды. Юк, шынап әйтәм, молодцы, Фәрид бигрәк тә билгеләп үтәгән Рамил Агдеевның татар теле һәр чыгыш сайын яхшыра, яхшы якка үзгәреш сизелеп тора, Рамил. Респект татарча яме. Сөендерләр менә Алсу Хабибуллина иң беренче чыкты. Гомумән мин шаккаттым, искиткеч. Алсу. Шулай ябынып та, түренеп та, сөйләп була икән бит. Бәйнеге авызын капламаган ла. Авызын капламаган бит. Әле ул ашы ишәдер дә әле ул дип әйтте ди. Баязит, мен барысын исемдә истә калдырдым мин. Яңаларның дип әйтергә кирәк инде. Син яңа түгел мен. Мин сине беренче күрәм кебек. Булат, кара әле. Халим менә. Ну, Динара инде һәр вакыттагыча. Бекенчилеген, заманча. Шонский инде ул. Bir söz aytмай. Ләкин минем бал ашуланмасагыз, Алсуга китә. Алсу Хабибуллина бер бал. Яхшы, молодцы, Фәрид. Менә мин шулай эшләргә уйладым. Рәхмәт. Назыгөл, сезгә сүз. Кемнең чыгышы күңелегезгә хуш килде икән? Мин монда берничә критерий буенча билгеләдем. Ниндирәк? Беренчедән бу тема төрлелеге, оригиналлеге дип хәтта әйтер идем мин. Икенчедән монда аңлавымча хронометраж безнең бераз аерыла. Сез курсовой карадыгыз менә. Тема ничек ачылган? Юк, кемдер презентациясы. Кемдер миңа бик узак сөйләгән сыман булды, име? Кемдер теге шалт сөйләде дә һәм кирип киткән сыман булды. Мөхәммәтҗан дидеме? Һәм тагын нәрсә бар әле. Но сәхнәдә тәҗрибәлек буенча кемдер инде сизелеп тора, күп мәртәбә чыгыш ясаган, инде тәҗрибәсе бар һәм үзен менә шулай яхшы тота. Кем беренче мәртәбә сорыйм әле шулай да? Кем дип уйлыйсыз?
Алсу. Алсу бит ме? Әйе, Алсу дип аңладым мин һәм шул гына. Халим, сез икегез. Баязит та. Сез дә беренче Безнең мәртәбә. әйтеп юк, әйтергә кирәк, Алсу белән Баязит безнең зур сцена фестивалендә катнашканнар иде. Хәлим менә әле дебют менә бу Шалт Мөхәммәтҗан сәхнәсендә беренче тапкыр. Ага, но барыбер дә тәҗрибәсе бар. Мин дөресен әйткәндә Алсуга бирермен дигән идем үземнең тавышымны, ләкин аны алып киттеләр, шуңа күрә тададам, менә бу иптәшкә бирәм. Баязит әфәнде, сезгә бер балл. Миңа ошады. Ярый, әйе, рәхмәт. Рәхмәт. Рамил әфәнде Закиров. Ну, миңа вообще ошады. Ато. Вообще прям, ну, менә беренче тапкыр сәхнәдә чыгыш ясыйлар диделәр. Ну, дөресен генә әйткәндә, менә чыгышларны карасаң һәм бөтенсен чагыштырсаң, алай дип менә авыз тутырып, сез беренче тапкыр чыгыш ясыйсыз, сез тәҗрибәле диярлек түгел. Барысы да теге бер тигез барды дисәң дә була. Шуңа күрә барысының да чыгышлары миңа бик шады. Мине иң күлдергән мәсәк ул NPC персонаж булды. Владка була минем бал. Влад, бер балл. Так, бик кызык безнең, бик кызык килеп чыга җәмәгать. Шуның белән инде беренче бәйгедән соң баллар безнең шулайрак булды. Владислав Шунский, бер балл. Баязит, бер балл. Алсу Хабибуллина, бер балл. Халим 0, Динара 0, Рамил Агдиев шулай ук 0 балл. Алкышлар. Алкышлар. Без күчәбез икенче бәйгегә, ул да булса импровизация. Импровизация без аны атадык хатирәләр дип. Ягъни инде без элекеге булган хатирәләрне яңартып, ниндидер мәзәк тудырырга тиеш булачакбыз әлеге сәхнәдә. Һәрберебезнең тормышында булган, яшь чакта булган, булмаса күптән түгел генә булган кызыклы хәлләрне искә төшеребез бергәләп. Менә шушындый беренче вакыйганы, беренче хатирәне тәкъдим итәм. Ул да булса тәрҗемә итәргә ярдәм итәрсез инде миңа. Утренник. Менә иртәнге утренник, ул иртәнге аш. Балалар бакчасындагы. Иртәнге банкет. Иртәнге банкет. Балалар бакчасы. Балалар бакчасы булырга мөмкин, мәктәп бәлки. О, син дигән, Киану Ривз малай. Жанне! Баба Яга. Эшлиме? Мине бәләге вакытта утренникта Баба Яга дип атадылар. Ләкин onlar этне үтерделәр, мин утренникка бүтән килмәдем. Яхшы. Мин садикка йөрмәдем. Безнең утренник ул авылда ашта узды ул. Мин дә балалар бакчасына йөрмәдем. Шуңа күрә минем утренникларны гел әбием оештыра иде. Бөтен балачагым әби белән бакчада үтте. Минем утренниклар шуңа күрә чубута, җиләк җыеп, бәрәңге корты чүпләп үтте. Аны һәр утренник Баба Яга булган. Бер сюжетта. Юк, утренник бит ул гафу ит инде. Бакчада гына түгел, ул бит мәктәптә дә булырга мөмкин. Башлангыч сыйныфлар мисал өчен ул бит инде бар, утренник дип аталгандыр инде. Мәктәптә утренник түгел иде. Нәрсә дип аталасың? Дискотека. Осенний бал. Башлангыч сыйныфта менә спектакль куялар. Юк. Белмим. Подкаст карап үттек монда. Утренник дип. Да, менә утренникта барыбыз да булдык бит инде, әйме? Без анда төлке булып киендек, куян булып киендек, әйме? Без бит инде квадроберлар булдык ул вакытта. Без бит квадроберлар. Дуслар. Мин мәктәптә укымадым, шуңа күрә минем утренникым әбиләр белән ашта узды. Мунчала. Игълан иттеңме син Халимне? Динара, русча әйтсәң, машалка ничектер яхшырак яңгырар дип. Аңлаешлырак. Минем дә утренниклар булмады, мин чөнки авылда яшәдем. Һәр көн сайын иртән сыерларны көтүгә куйдым. Просто хуҗасы шундый миңграу көн сайын куып чыгара, иртән сыерларны куядыр. Көтүдә юк авылдан куып чыгара. Так, бармы? Әйдәгез әле. Бу инде булган хәл. Безнең утренникта, петрушка белән киендерделәр бит инде. Кемнең петрушка булганы бар? Шундый калпак кияләр,
бирәләр дәген һәм петрушкалар. Менә кызлар снежинкалар. Кызлар снежинкалар булганыгыз бармы? Снежинкалар. Ә менә егетләр петрушкалар булды бездә. Һәм инде анда бер шундый прикол булды. Кыш бабай бүтән петрушкаларны үзенең капчыгына җыеп китмәкче булды. Ну шундый начар кыш бабай, әйме, шундый сценарий буенча. Һәм инде ул капчыкның төбе юк икән. Петрушкалар керәләр дигән, икенче яктан чыгып китәләр дигән. Тотмадың диләр. Ә мин ул репетициягә бармадым. Мин белмәдем аның төбе юк икәнен. Һәм мин, короче, петрушка, а монда начар кыш бабай капчыкка җыя. Мин җылый башладым, короче, шунда, шундый, ну, хайпанул, короче. Шул. Тупанул деген, тупанул. Утренник дигәндә татарчасына тәрҗемә тәкъдим итмәкче булам. Утро татарча иртә, ник, иртә ник. Ә менә балачага ник иртә? Узган вакыты. Ник иртәник булса лучшырак, ник иртәник. Иртәник батты бит инде ул. Джек, Роза. Әле тагын менә зарланып алыйм әле, мин бит инде үземнең дә утренникларым булмады. Әле миңа шул кадәр не повезло, балаларның да утренникларында була алмадым, чөнки ковид башланды да, әти-әниләрне утренникка кертми башладылар. Бармы? Әйдәгез әле. Мин кечкенә чакта һәрвакыт көнләшә идем үземнең двоюродныйлардан, алар авылда яшиләр иде. Һәм утренникларга аларга һәрвакыт нидер костюмнар тегәләр иде. Анда клоун булып киендерәләр иде. Да дидер петрушка булып анда әтәч, бүре, сарык. Ну, в принципе, хәзер аңлашыла. Алар хәзер дә шул әтәч, сарыклардан ерак китә алмадылар. Һаман шундый ук клоуннар. Мин утренникта, мин татар авылында үстем. Мин әле ул вакытта татар телен белмидер идем. Һәм мин утренникка богатырь булып кинәдер идем и против татаро-монгольского иге сугышадыр идем. Әйбәт! Соңыннан калырсыз әле чыгып типкәләр без аны. Да. Миңа бераз нәрсә искә төште. Менә утренникларда иң кызык кеше ул бит музыкаль укытучысы. Теге пианинода теге. Әйдә. Анарсын музыка бит, да, пианино ул менә булып баса, балалар би ул. Менә булай торып тора. Мин аны күрдем, менә мине бәрәкәй балалар, алар утренникта булганда, мин үзем балама карамадым. Мин һәр вакыт менә музыкаль укытучысына карадым. Шунда иң кызыгы иде. Минем үземнең утренникта булганым юк, катнашканым. Ну, минем сеңлем бар, ул 10 ел ара, һәм аның утренникларына барганым бар. Һәм анда иң кызык күзәтү ул воспитательницалар. Менә кайчан идеологически тиге выбритый бик нык тырыша торган воспитательницага карау иң кызыгы минемчә. Ярар. Юл выбритый дип кырынганнарын карайды, кырынмаганнарын карайды. Безнең мәктәптә әгәр дә утренникка бер рулетсыз һәм полторашка лимонад белән килмисең икән, кертмиләр иде. Яхшы, әйдә, Владта туктатыйк. Әйбәт. Алкышлар. Менә шушы хатирә өчен баллар таратырга кирәк. Рамил, сездән башлыйк әле. Минем балны бирәм петрушкага. Квадробер петрушкага. Квадробер петрушка, Рамил Агдеев 1 балл. Назлыгөл. Динарочка 1 балл. Булат әфәнде, сез кемгә тапшырырсыз икән? Монда ике җегет калды инде. Аха. Ике җегет калды, кайсысына дип. Әйдә тагын бер шаярту дип. Юк инде хәзер. Безнең тагын булачакмы? Була. Буламы? Шонский. Влад 1 балл. Монда бер сүзсез. Так. Нәтиҗәдә безнең Рамил 1 балл, Динара 1 балл, Хәлим 0, Алсу 1, Баязит 1 һәм Влад 2 балл.
Дұрыс айттым бит. Әйе. Олға таба барабыз. Бақшадан енді мектепке көшерге вақыттыр бәлки. Күнделіклер турында сөйлешесі келген еді. Күнделік чөнки ул шундый бір түгел хатире һәм без аны тиздән онытып бетерербез шикелле. Күнделік, мектеп күнделігі. Татарчасы дневник. Личный дневник Я- турында дневник. әйтергә буламы? Ох, ну әйдә барсын, әйдә ул да кірсін. Үзеңнең личный дневник, анда әйберләр юк иде безнең. Бар иде анкеталар, аның орттагы страницасын ачасың да, анда язылган не открывай дип, сен аны ачасың, анда не открывай, ачасың, анда не открывай, открываешь, анда син лох дип язылган. Шолт Мөхәммәтҗанның контракты шулай бит. Все, біттіме сіздің? Мен өзіме қазіргі актуаль вақыттағы күнделік турында айтырға тілем, ол менің дневник питания, ошау күнделігі. Мен бет енді тренировкаларға ери баштадым. Һәм хәзер миңа тренерім мәҗбүр итә ошау күнделік алып барырга. Мен дә отличница кыз буларак күнделегемне бозарга тырышмыйм һәм күнделеккә правильный питаниега туры килгән ризыкларны гына кертеп барам. Туры килмәгәннәре черный бухгалтериядагы кебек мимо үтә. Менә мәктәп көндәлеге ул бит безнең өчен менә беләсезме, бик зур әйбер. Менә без бит барыбыз да һаман менә, дүшәмбе, чәршәмбе, дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе куядыр менә монда. Менә монда куядыр якшәмбе. Пространствода Бик түгел булды бу. Минемдә черный бухгалтерия бар иде, ул икенче көндәлек икелләр өчен. Тәҗрибә, ул, ну, дөресрәге импровизация тәҗрибә белән килә. Сөйләп кара берәр нәрсә. Кызык булмаса да иде. О, каршылыгыз Халим. Минем инде көндәлекләрдәге бишле генә иде мин. Телефонда һәр көндәлек алып барам. Һәм миннән дә соңгы заметка. Дорогой дневник, мин бүген тагын свет саудым. Безнең Анда ераграк, я. Анда ераграк, ләкин тирәнрәк аңлыйлар алар. Бүтән мәгънәләрен чыгардылар. Әйдәгез, Динара. Пока алар күз алдына китереп утыра, тагын инде мәгънә бар сыйырсау дигәндә, сез җавап бирегез, әйдәгез. Безнең жилой комплексның чаты бар, объявлениялар белән, төрле рекламалар белән. Һәм анда кешеләр төрле нәрсәләр сата, нәрсәдер бушка бирәләр. Һәм бер көнне шундый игълан чыкты, бер мужик фотога төшереп җибәргән, берничә көндәлек Жириновский фотолары белән. Отдаю бесплатно дип язган бу. Бу инде Жириновский үлгәннән соң. Мин түзә алмыйча язып җибәрдем, әйтәм, тукта, абзый, мин әйтәм, бер 10 ел көт, мин әйтәм, раритет булачак, сатып җибәрәчәксең. Шундый вакыйга. Не могу, он мне напоминает, они мне напоминают о нем. Язмадым. Минем мәктәп көндәлеге штрих һәм замаз коркасында 2 тапкыр юқарак иде. Зато тышында Токио Хотел. Мин Эмма. Сен бабаңнар кешенә мөрәҗәгать иттеме кадер? Күрербез инде хәзер. Миңа әти әйтә иде. Һәр вакыт көндәлек алып бар. Киләчәктә автобиография язырсың да. Автобиография язылмады, минем бөтен серләрне белде ул. Давайте эксперимент. Минем башта калмасын. Минем бер иптәшем Чаллыда укыды, татар-турецкий лицейда. Ул безгә әйтәдри, менә безнең классташ кызлар 11нче класска җитү белән көндәлекләрне ачкач, анда турклардан фотолар килә башлады.
Миңа көндәлекне әти алып бирде бер тапкыр. Классташларның көндәлегендә анда Ван Дам, Шварценеггер, минекендә Салават Фатхетдинов. Һәм мин аннарсын татарин дип йөртә башладылар. Мин бер көнне татар КВН ясарга кирәк. Шул, надо было там остановиться. Причем сіз ул күнделікні сатып алмадыңыз, сенің әйтең гаишник, ул туктатты Салаватны, и ул машинасынан чыгарып берді шул күнделікні. Сенің балаң бармы деп. Улыңа бүләк етерсің Салават ойыңдан. Да, ортында жырларының списогі. Дневник ортында. Ортында бит концерт, yok ақырында бит гимн. Сонда мен яратам сені Татарстан. Андан календар шығады. 2004-2005. Это все мне в зачет, менә бу. Ярый, бармы тагын хатирәләр? Әйфәт булды. Салаза кешеләр бетерсәк, кимгә кылсак. Әйдәгез жюри, әйдәгез укышлар, әйфәт, бара шап, бара. Бу юлсы сездән башлыйбызмы булат әфәнд? Әйдәгез. Мен теге вакытта бал бирмәкче Рамил Агдеевка. Ая. Қалды күңелдә. Шуңа күрә Рамил Агдеев. Рамил әфәндес, бер бал. Ал, бирәле, битсә тарат әле. Юк. Ашыйсыңмы? Халим тоже bir арбузлык кына сөйләде бит инде. Сөйттем бит түлә дип башта. Коррупция. Әйдәгез, Назлыгүл. Мин шушы икенче импровизация башланган чок, инде хәл итеп куйган идем. Мин әйтәм, бирәм инде мин моңа бал дип, шуңа күрә Хәлимгә бирәм бу юлы балны. Садака. Дөресен генә әйткәндә, авыр. Менә мин уйлап тордым да, мин әйтәм, я Алсуга бирәм, я Баязитка бирәм дип утырам хәзер, әйме. Ничектер бүлеп булмыйм ул балны. Чөнки менә Карбузны гына була, әйдәгез. Баллары бүленми. Әйдәгез, Баязит булсын, чөнки аның активрак булды җавап бирүләре һәм күбрәк булды, шуңа күрә Баязит сиңа. Баязит! Так. Сезнең подсказкаларыгыз белән, сезнең ярдәмнәрегез белән мин яңадан игълан итеп чыгачакмын. Сез камерага прям булай торып торасыз. Рамил Агдеев 2 бал. Динара 1 бал. Халим 1 бал. Алсу безнең 1 бал. Баязит 2 бал. Һәм Владислав 2 бал. Уенда интрига барлыкка килде. Ярый, җәмәгать киләсе хатирәне сездән сорыйсы килә. Ниндидер хатирәне яңартасыгыз килә икән, әйтегез әле, әйтегез. Һәм бергәләшеп искә төшербез, сез бераз гына фантазияны эшкә җигәрбез. Беренче мәхәббәт әйдә. Инде монда 18+ дип сөйли башлаган сөйләделәр бит инде. Беренче моторда булган. Минем беренче мәхәббәтем ул татар халкыма. Минем икенче мәхәббәтем беренче татар халкына. Минем беренче мәхәббәтем Ләйсән Гимаева. Алайса, минем беренче мәхәббәтем Булат Бәйрәмов. Рамил брат, син генә калдың бит. Әйдә, өйләшеп бер убышык та инде. Ну раз подхалимство, минем беренче мәхәббәтем Рустам Нургалиевич. Айда хәзер серьезно, айда. Моя первая любовь Владимир Владимирович. Әйдәгез, Булат башлаган нигә, Булатның җырына нитмәгә әле кушылмыйк. Әйдәгез, беренче мәхәббәтне уныттык. Ничек кенә авыр булса да. Ай, башланды монда алайса. Әйдә, яңа хатирә. Шулай була Беренче утырмыш. тапкыр балыкка бару. Ну кызлар туры килмей, все, аңлашылды. Сау булыгыз. Юк.
Нишләп бәле син алай дисең? Менә мин 2 малай үстерәм, мин балыкка җәй сайын, көн сайын почти йөрим. Балыкта тота беләм. Юк, ул андый балык тоту түгел, без анда эшеп кайтабыз. Барма? Байда балык Әйдә, беренче Булса- мәртәбә гөмбәгә бару. Койда? Гөмбәгә бару. Гүмбә. Әйе. Ик To'xta, sen точно. Kiyovda Беренче ha gumba turida сөйлиләр. Беренче тапкыр гөмбәгә бару шул хәтле әйбәт булды, без аны даже хәтерләмибез дә ничек үткәнен. Влад белән бардыгызмы? Мин ул геолокацияны тәки тапмадым баргач. Минем әле барганым юк, но камуфляж костюм әзерләячәкмен. Бүтән хәтирә дисезме? Зал нәрсә ди? Бүтән хәтирәме? Әйдә кунакка бар, әйдә кунакка бар. Всё, ахыргысы кунакка бару. Алкышлар һәм башлыйбыз. Кунакка баруның түгел, ә кайтып китү менә. Гел инек истә калган. Безнең татарларда саубулаша алмыйча, китә алмыйча интегәләр. Мин ярты төнгә хәтле әти белән әнинде көтеп, ишек төбендә киенгән килеш басып тора идем. Без утырып чыккан әбигә кунакка барган идек. Ул ашта садака урынына тәмәкелешеп йөридер. Мен үзем Мишәр авылыннан, бездә садака урынына козлык бирәләр. Ито бер телендә киселгән тәлинкәдә мәгез алып чыгыз. Мин үзем урыс егете, миңа любой авылда мончы бирәләр иде. Минем кушамат мулла бит инде, ну, булды. Һәм инде менә егетләр авылда минем арттан кергәндә, инде кунакка бит инде. Арттан кергәндә мулла дип кычкыралар иде. Мулла! Әби, анда индер мулланы чакыралар. Бездә мулла яшиме әле дигән иде. Так. Юк, пока бүтүнесе күз алдына китердек кичкенә генә мулла чыга шопан белән кичкенә генә. Так. Сумыя чөлләрдә аш уздыралар. Ашларда бабайлар белән кунакка ашларга күбрәк йөрер өчен мәдингә укыдым вообще. Бу инде жизнь теге минем гаиләдә булган хәл. Тотарларда буладыр ул. Менә кунаклар утыралар бит инде. Анарсын утыралар, бер моментны киенеп чыгып китәләр дигән ишек жабыла, һәм минем әти әйтә иде. Наконец-то киттеләр булар. Безнең ул теге крылатый фраза булды. Наконец-то киттеләр булар. Кунакта булганнан иң матур әйбере ул кунакларны каршы алгач, алар кунаклар китеп баргач инде менә шул калдыкларны, калган әйберләрне ашау менә. Анардан да тәмлерәк, ана рәхәтләр әйбер юк. Гафу итегез. Без әбигә кунакка кайтканда, чәй эчеп утырганда өстәл артында анда бесконечный сора конфет лимонный бар иде. Һәм без чәй эчеп утырганда, кайсысын микән сорып кире куйган микән дип утырадыр. Домашняя заготовка. Мин инде күрше авылга әбигә кунакка барырга курка идем, чөнки анда комбайнерлар яши иде. Отысларда бар бит инде лежачего не бьет дигән сүз. Комбайнерлар яшәгәч, алар һәр вакыт башта ягалар, анда да соң сугалар иде. Академический мәзәк. Хәтерлисезме, кечкенә чакта, вообще теләсә кем ишеккә шакса, бу все, кемдер кунакка килгән дигән сүз, син ачасың, неважно, анда син халаттанмы, нәрсәдәнме, әни анда кухнядан чыга, ой, да чәй яса, Зарым апаң кергән, әйдә тизрәк. Хәзер кемдер ялгыш кына ишеккә шакса, син бу вакытта өйдә музыка уйнаса, Алиса, потише. Аннан соң камералардан карыйсың, подъездга кем кирип чыгып йөргән, синең ишек янында кем булган. Шундый хәлләр. Әгәр дә миңа килә торган курьер һәрвакыт видеога төшереп барса, мин аны ничек каршы алганны.
Ну гадәттә теге. Мына Барыгызга яртылашкына чыккан, мына бөксә чыгып тора яртылашкына. Здрасте. Мына аяк шәре мына здрасте. Спасибо. Сен түгелме ул? Барыгызга да якын хатирә ул менә кичерәк вакытта кунакларны көткәндә иртән торып әзерләнәсен, идәннәрне чист тартасың, пешерәсен, мусорларны түгәсен, бу минем вазифаларым. Аннан соң кунакларны каршы алганда, без инде җыштырмадык, көтмәдек сезне. Лицемерие. Сезнең дә бар идеме шундый менә туганнармы, танышлармы, аларга кунакка барганда күп нәрсәне сөйләргә ярамый иде. Яни алдан кисәтә иде. Безнең менә фәлән әйберне алганны әйтмә, белмәсеннәр, ярамый. Анда утырасың һәм ялгыш кына бераз теге тел шишелеп сөйләнеп китсәң, әниең сиңа булай. Знаклар күрсәтә. Дио, мен килешәм, менә монда өстәп куясы килә. Хатын белән теге туганнарга кайткач та, син аны менә теге киноларда кебек бар бит, паспорт бирәләр теге. Хәзер синең исемең теге Джо Фартер, допустим, син компьютерный программист һәм шундый эшләр буенча барасың. Мин кайтканда алар синнән сораячак, кем булып эшлисең? Эшлим инде шунда салонда, сораячак, күпме акча аласың? Ну төрлечә була инде. Эстәләртенә утырганда, кая эшлисез, күпме аласыз? Шундай бер программирование әйтәгез. Кунак дегәндә менә бер көнне безгә шалтыраталар. Сезгә рейс киләчәк диләр. Без инде шул хәтле каты әзерләндек, инең фасадларын яңарттык, гүл төпләрен буяп чыктык, килеп җитмәгән урыннарга шорлар һәм милли киемнәр киертеп балаларны бастырып куйдык. Рейс килде дә безнең духовканы рәтләп китте. Ул муж на час булып чыкты. Ул бюджетник кешесе ул рейс килә дигән үзенең реакциясе бар. Безнең бош авылда элек кунаклар килгәндә ике төрле пакет бар иде. Берсендә тәмле конфет, детям, коровка, икенчесендә рашки. Рамил миңа кунакка килгәндә мин рашки достал. Менә элек кунакка килгәндә бөтен кеше фотоальбомнарны чыгара иде бит. Истәме? Юкмы? Истә түгел? Фотоальбомнарын чыгарып, теге ул бит Instagram урынына иде. Һәм инде истәме блогерларны, теге вакыттагы блогерлар, алар сразу фотоальбомлар белән килә иде синең янга. Менә кара, мин тегендә, мин монда комментарийлар язып куя әле, кай берсе, менә шул. Бу бармы? Әйдә. Шамалап только. Әкрен булды. Әйдә. Ярыймы? Рәхмәт. Рәхмәт. Мин хәзер официаль урында эшләмим. Шуңа күрә кунакка барганда авылга минем истәмә стресс менә әбине канәгатьләндерә торган җавап табырга кирәк, кайда икәнен, нәрсә эшләп биргән турында. Булдымы? Ярый, рәхмәт. Рәхмәт. Алкышлар. Шуның белән безнең импровизациядә тәмам, гомумән инде уеныбыз да тәмам дип әйтергә мөмкин. Инде хәзер йомгаклау, нәтиҗәләр ясау өчен сүзне жюри әгъзаларына бирәсе килә. Уен турында бер-ике фикер әйтеп китсәгез, соңыннан инде балларыгызны әйтерсез. Кемнән башлыйбыз? Рамил микрофон алдыгыз, әйдәгез, рәхим итеп. Ой, молодцы. Молодцы. Шундый шәп булды, шундый күңелле булды. Менә бит кайчандыр үземдә шушы сәхнәдә басып тора идем. Эй, менә бит дөньялары ужымында. Менә шул төрле өлкәдә эшләүнең ни рәхәте шул инде. Монда мин җырчы буларак утырам, тегендә узган чыгарылышта стендапер буларак ем. Юк, дөресен генә әйткәндә, чыннан да бик көчле, бик кызык чыгарылыш булды бүген. Бик кызык тапшыру. Балымны бирәсем килә җыр белән. Эй, Хәлимә, Хәлимә, балымны сиңа бирәм. Китапча менә мәзәк өчен Килешәм. Лаеклы. Менә теге мин, конечно, теге юмор өлкәсендә әле теге дилетант кына, ләкин дә шуңа да карамастан мин беләм менә андый мәзәкне уйлау, тудыру һәм башыңда менә ул аны туры китерү авыр. Син аны башкардың, афәрин. Прикинь, аңна мин димәсә икән. Ялгыш чыккан әйме. Син аны аңлап сөйләдеңме соң? Ярар, молодец, бер бал сиңа. Хәлим бер бал, ярый.
Миңа шундай нык ошады. Мин хәтта ки койсына бирергә дә белмим. Әйдәгез бер алкышлап алыйк әле комикларга. Алар ичиннән да әфәрин барысы да. Хәтта ки ичиннән да койсына бирергә дә белмим. Мин теге ойладым. Минем дөресен әйткәндә 3 вариант бар. Син кемгә бирдең әле? Мин башка Хәлимгә бирмим. Мин Актив. Рамил Агдеев 1 балл. Булат әфәнде. Анда хәзер иң авыры миңа булып чыга. Сез иң өлкәне, иң тәҗрибәлесе дип әйтергә кирәк, әйдәгез. Ну, молодцы, Фәрим. Беренчедән барыгызга да юмор уйлап чыгару бик авыр хезмәт. Монсы бер, аңа барыбер әле алдан әзерләнеп киләсең. Но икенче авыр хезмәт ул да булса импровизация. Мин үзем дә белмим, ничек менә сезнең урынга куеп карадым импровизациядә. Ничек дип җавап бирер мин үзем дә утырам әле уйланып сезнең белән бергә. Нәрсә, нинди кызык уйлап чыгарга икән дип. Монсы өчен Афәрин, но так, шунып та хәтта монда бер булдаймы? Да. Мин бөтенсенә биреп чыкмадым бит әле монда. Yo, мен Динарга бирәсем килә балны. Динар Зиннатова. Бер балл. Ул бик теге әсиләде, ләкин басты миңа теге халат белән каршы алама. Мин уйлаганым халатсызмы дип әйтер дип ул әйтмәде. Менә шуны ул бик дөрес менә туры тидерде. Начар тәэсир итәбез без сиңа булат бик. Адырга дин юлына барыйк. Шулай. Әйбәт. Шуның белән нәтиҗәләр безнең билгеле. Ләкин безнең призовой фонд 2. Әйме, изгә төшереп бетә. Берсе 10 мең, берсе 5 мең. Ләкин инде аңладыгыз, Рамил җиңсә бәлки кушкандыр ул аны. Ярый, әйдәгез башта 10 меңнең хуҗасын билгелибез, баллар буенча, аннан 5 меңне сөйләшербез. Җәмәгать, вәгъдә ителгән 10 мең сумның хуҗасы билгеле. Хәзер инде балларны чотлап чыгабыз да, әйтеп чыгабыз да, кайнар алкышлар белән тәбрикләшәбез. Так, Владислав Шунский безнең 2 балл. Баязит 2 балл. Алсу Хабибуллина 1 балл. Хәлим 2 балл. Динара Зиннатова 2 балл. Рамил Агдеев 3 балл. Әфәрин! Тәбриклейміз 10 мең сум синеке. Җәмәгать, яшь шаяртучыларга 5 мең сум вәгъдә иткән идек инде. Җиңүчене безнең зал белән сайлап алдык. Үзе безнең төркемдә Шалт Мөхәммәтҗанның Telegram битендә без сайлап алдык һәм минем кулда нәтиҗәләр бар. Безнең 8% сайлаучылар арасында 8% Алсуга биргәннәр, әйе. 18% Хәлим һәм 74% Баязит. Әфәрин! Безнең большой кубок в золотом. Безнең 10 мең сум Рамил Агдеевка китте. Һәм 5 мең сум Баязитка. Ну уж, на всякий случай. Дуслар, мин үземнең бүләкне, акчалата бүләкне 2гә бүләм һәм 5 меңен Алсуга бирәм. Алсуга һәм? Әйе. Икенче 5 меңен? 5 меңен үземә. Хатынга. Хатынга кайтып биргән һәрбер тиен садака булып бара ди. Әйе, Ләйсән Химаев. Җәмәгать, шуның белән безнең уен тамам. Җиңүчеләр билгеле, алкышлар катнашучыларга. Шәп уен булды. Ис китмәле. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, бик зур рәхмәт безне караганыгыз өчен. Шалт Мөхәммәтҗан, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!